Ләйсән, менә шит илләргә йөреп, телне өйрәнер өчен, андагы мәдәният белән танышыр өчен, укып кайтыр өчен, үзебезнең Татарстанда кем булып эшләргә кирәк соң? Матди яктан ничек кайгыртып бетереп була? Әйе, күп кенә кеше шит илдә уку өчен, сәяхәт итү өчен күп акча эшләргә кирәк дип уйлый. Ләкин чынлыкта бүгенге тормышта күп кенә илләр шит ил студентларын үзләренә җәлеп итү өчен төрле грантлар бирәләр. Дәүләт тарафыннан. Әйе, алар башка илдән аларның илләренә килеп уку өчен, укысыннар өчен кешеләргә акча түлиләр. Мин Төркиягә дә 11 ел элек шулай итеп грант отып укырга киттем. Бу бик зур ярдәм. Күпме укырга кирәк? Гомер буе студент булырга менә алай йөрер өчен, алайса. Анда хәтта бит пәйгамбәребезнең дә хадисе бар. Туганнан алып, үлгәнгә кадәр белем алыгыз дигән. Әйе. Шуңа күрә белем алу минемчә бер кайчан да соң түгел. Рәхмәт. Әйбәт җавап, афәрин. Субханалла. Рәхмәт сезгә.